Эфирда яңалыклары вакыты студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Biz İngilizce менә шушы хәзерге заман таләпләренә туры килә торган шушы мәчетләребездә инде үзебезгә рухи асык алып, балаларыбызны имам кертеп акыл белән тәрбияләп алсак ярар иде. Изге гамәл Яңа Кәшер авылында иганәчеләр һәм халык кеше белән төзелгән мәчет яңкырмасы ачылды. Максаты, минемчә, ул әлбәттә Татарстаныбыздагы яшәүче халыкларны бердәмлеккә берләштерү дип уйлыйм. Милләтләр дуслыгы. Әлбәттә, милли мәдәниятләр фестивале узды. Дом работа, день сурка кебек килеп чыга безнең. Монда әзме күпме отвлекаешься инде. Көч һәм нәфислек. Профсоюз комитеты гыр спорты буенча беренчелеген үткәрде. Изге Рамазан айы ул ураза тоту гына түгел, берләшү, изге гамәлләр кылу вакытыда. Яңа Кәшер авылында бу айны аеруча көтеп алдылар. Чөнки Рамазанда бирдә икенче авыл мәчетенә яңа яңкырма ачылды. Авыл халкы кеше һәм иганәчеләр ярдәме белән генә төзелгән бина бүген бөтен авылны җәлеп итү үзәгенә әверелде. Гомуми хыялның ничек тормышка ашуы турында Алсу Әхмәтҗанова дәвам итә. Яңа Кәшер Әлмәт районында иң зур авылларның берсе. Шуңа да бүген монда 2 мәчет эшләп килә. Икенче мәхәллә бинасы быел тагын да зурайтылды. Ул Рамазан айы башында ук кунакчыл рәвештә ишекләрен ачты. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин, шушы Рамазан айының беренче ифтарына ук без шушы ифтархананы ачып җибәрдек. Бу инде безгә гел шушы хәтлек нык сөенеч булды. Алланың рәхмәтләре инде бу барысы да. Бер ел элек Фаиз Сагдатов Яңа Кәшер авылының икенче мәчетендә имам итеп билгеләнгәч, ул авыз ачу мәҗлесләрен уңайлы, махсус җиһазландырылган залда үткәрә алырлык урын булдырырга ниятли. Башлап киткәндә безнең 400 мең акча бар иде. Шуңа ышанып башысыз дигәннәр, менә Аллага шөкер, бүгенге көндә шушы дәрәҗәгә җиттек. Монда чыккан акча шул Аллаһка тәгъдә иткән бит, он тапкыр арттырмын дип. Менә шул дәрәҗәгә җитте инде ул. Шуннан шыклагыз үзегез. Почти дурчак битте әле чага сайберләр бар. Алланың рәхмәте белән авылдашларыбызга, авылыбыздан чыккан якташларыбызга шушы урында изге Рамазан аенда ифтарлар уздырырга насыйп булды. Башкарылган эшнең масштабы сокландыргыч. Бер ел эчендә авыл халкы һәм иганәчеләр көче белән 4 миллион сумга якын акча җыелган. Һәркем мөмкин кадәр өлеш керткән. Кемдер акча, икенчеләре төзелеш материаллары, башкалары хезмәтләре белән. Фаиз хәзрәтнең планнарын аның тормыш иптәше Рәмзия ханым да хуплый. Ул үз чиратында 110 кешегә кадәр сыйдырышлы чаралар үткәрү өчен пешекчеләр һәм хезмәт күрсәтүчеләр командасын оештырган. Без инде монда хатын-кыз эшләйенде, бөтенебездә намазда, Аллага шөкер. Кайсыбыз инде аш пешерә, кайсыбыз менә әйберләр турап куя, кайсыбыз һәркем үз эше билгеләнгән инде. Кызлар менә өстәл кили, мин ашарга пешерәм. Менә шул бергә тату гына, матур гына эшлибез без. Бүген биредә һәр кич диярлек ифтар ашлары уза. Ир-атлар кичке намазга җыелганда, пешекчеләр өстәл әзерләү буенча соңгы әзерлекләрне тәмамлыйлар. Ифтар бу чын күңелдән аралашу, яңалыклар белән алмашу һәм туганлык элемтәләрен ныгыту чарасы, ди авыл халкы. Шушы яңа мәчет бинасына килеп керүгә инде ничектер яңа тынычлык, рәхәт, шушындый изге эш тапшырганнарына Алланың рәхмәте белән бик нык рәхмәтләрне әйтәсем килә. Һәм без инде үзебез менә шушы хәзерге заман таләпләренә туры килә торган шушы мәчетләребездә инде үзебезгә рухи асык алып, балаларыбызны имам кертеп акыл белән тәрбияләп алсак ярар иде. Авыл халкы үзенең уртак хыялы өчен берләшсә, моңа киртәләр юк. Яңа Кәшер авылында тормышка ашкан әлеге проект моңа үрнәк булды. Мәхәббәт һәм иман белән төзелгән бина кешеләргә озак еллар хезмәт итәчәк. Бердәмлекнең нәрсәгә сәләтле икәнен искә төшереп торачак, дип ышана авылда яшәүчеләр. Безнең авыл халкының тырышлыгы белән, имамыбыз Фаиз тырышлыгы белән, аннары авылыбызның кемнәрдер физик эш белән ярдәм итте, бик күпләребез, бөтенебездә диярлек матди ярдәм күрсәтелде. Мәчетнең төп бинасы салынганда минем үземнең дә бик зур өлешем керде дип әйтәсем килә минем. Менә шуңа мин бик сөенеп, бик кайнагат утырам. Алсу Әхмәтҗанова, Алия Моратова, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Ата-бабаларның гырыф-гадәтләре кадерләп саклана һәм үсеп килүче буынга тапшырыла. Әлмәт районында милли мәдәниятләр фестивале узды. Чара шәһәрнең мәгариф учреждениеләреннән 11 команданы берләштерде. Һәр коллектив үзенең этник программасын әзерләде, милли ризыклар һәм халык иҗаты эшләнмәләре күргәзмәсен тәкъдим итте. Фестивальгә балалар һәм яшүсмерләр иҗаты үзәгендә нәтиҗә ясадылар. Милли мәдәниятләр һәм гырыф-гадәтләрнең күп төрлелеген безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Классик хинд халык биюен 13-нче мәктәп коллективы башкара. Узган елларда алар якут, таҗик, татар һәм чуаш милләтләрен тәкъдим иткән булса, быел индусларның кәсебе һәм культурасын күрсәтергә уйлыйлар. Менә без инде бәләкәй чактан Индия халыкны карадык, Индияның киноларын карадык инде, шуңа күрә ул безгә бик якын инде ул Индия культурасы. Без бәләкәй чактан Деканевчегә йөрдек. Анда безнең группа булды. Без анда бийдек, Индия турында сөйләштек инде. Гала концертта һәр команда сайлап алган милләтнең индивидуальлеген һәм традицияләрен чагылдырган иң яхшы иҗади номерларын тәкъдим итә. 5 мәктәп һәм 6 балалар бакчасы сәхнәдә татар, рус, индус, чуаш, мордва, мари һәм башка мәдәниятләрне күрсәтә. Әйтеп үтәргә кирәк, балалар бакчалары фестивальгә быел беренче тапкыр кушыла. 44-нче балалар бакчасының татарлар командасы махсус фестиваль өчен балаларны милли уен коралларында уйнарга өйрәтәләр. Безнең татар халкы кубызда уйнаган икән, элек-электән кубызны яратканнар. Хәзер аны бүтән төрле дә әйтәләр икән. Варган дип тә атыйлар. Менә татар халкында кубыз уен коралы булгачтын, без шуны алырга уйладык та, бик тиз өйрәнделәр алар, ничектер шулай бик тиз аларга ошады, кирип киттеләр. Икенче этажда фойеда күргәзмә оештырылган иде. Биредә 11 команда милләтнең кухнясын һәм кунакларны кабул итү мәдәниятен тәкъдим итте. Әлмәт районында 70-тән артык милләт вәкилләре яши. Россиядә барлыгы 170 тирәсе. Оештыручылар фикеренчә, мондый бәйрәмнәр күршеләребезнең мәдәнияте һәм гырыф-гадәтләре турында күбрәк белү өчен яхшы мөмкинлек. Быелгы сезонның новинкасы дип, яңалыгы дип әйтергә була. Ул балалар бакчалары командалары катнаша. Һәм әлбәттә инде бүген без шушы гала концертта җиңүчеләрне әлбәттә беләчәкбез. Фестивальнең иң мөһим максаты, минемчә, ул әлбәттә Татарстаныбыздагы яшәүче халыкларны бердәмлеккә берләштерү дип уйлыйм. Нәтиҗәдә Милли мәдәниятләр фестиваленең күчмә кубогын 20-нче мәктәп укучылары Умарина командасы яулый. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Лучший Әлмәт телекомпаниясе. Колабызда исә Татнефть компаниясе музыкаль проектын тормышка ашыру дәвам итә. Чираттагы мәдәни очрашу Фәрит Яруллин исемендәге Әлмәт музыка клияте халык уен кораллары оркестры белән узды. Җитәкчесе Илнур Булатов, дирижеры Альбина Булатова. Фәрит Яруллин исемендәге Әлмәт музыка клияте халык уен кораллары оркестры уку йортының гына түгел, төбәгебезнең дә әйдәп баручы иҗат коллективларының берсе. Аңа 1966 елда халык оркестры инструментлары бүлегенең беренче укытучысы Мәхмүд Шәрәфетдинов нигез салган. Оркестр тарихының тулы бер чоры 1975-16 еллардагы оркестрны җитәкләгән Татарстан Республикасы атказанган мәдәният хезмәткәре Виктор Цветков исеме белән бәйле. Оркестр репертуарында ел саен 40-ка якын халык һәм классик музыка әсәрләре, авторлык оркестр әсәрләре һәм симфоник партитуралар, вокаль әсәрләре өчен аккомпанементлар исәпләнә. 2017 елдан оркестрны Илнур Булатов җитәкли һәм Альбина Булатова дирижерлык итә. Алар бергә иҗат коллективының иң яхшы традицияләрен дәвам итә һәм музыкаль мәдәниятнең заманча шартлары һәм мәгариф таләпләре юнәлешендә үстерәләр. Татнефть Music Art проекты кысаларында бу коллектив даими кунак. Бу юлы алар Туган җирем Татарстан исемле концерт программасы тәкъдим итте. Тамашачыларны туган як буйлап музыкаль сәяхәткә алып барды.
Татарстанның уникальлыгын чагылдырып, анда төрле мәдәни традицияләр һәм музыкаль стильләр үрелеп барды. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Татнефть компаниясының профсоюз комитеты гір спорты буенча беренчелекне үткәрде. Турнир бер юлы 2 мөһим датага багышланды. Ватанны саклаучылар һәм якынлашучы халыкара хатын-кызлар көннәренә. Мне очень приятно, что эти соревнования всегда собирают самых стойких, самых выносливых и тех, кто достоин называться силой и грацией нашей профсоюзной организации. Гір күтәрү буенча ярышларга 16 кыз һәм 37 ир-ат килгән. Бер күтәреп, бер төшереп, шулай 10 минутлык вакыт эчендә спортчылар максималь тапкыр 24 килолы 2 гір белән эшли. Тимер фото кыз кулы өчен түгел дисезме? Мондагы гүзәл токларга карагыз. Алар өчен гір ул гади снаряд кына түгел. Бу нәфислек һәм хөреш характерның бик яхшы ярашуның исбатлавысы. Ханымнар һәм туташлар исә 12 килолы герне 5 минут дәвамында күтәрергә тиеш. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Татнефть профсоюз үткәргән чаралар эшчеләрнең үзләренең сорауына турыдан-туры җавап. Гер ярышын үткәрү инициативасы да авыр үлчәүләрдән курыкмаган профсоюз әгъзаларыннан килгән. Марат Мусаути ярышларда елда катнаша. Быел ул 35-нче мәртәбә гер күтәргән. Быел ул 35 мәртәбә гер күтәргән. Аның бу спорт төрендәге юлы 2012 елда ук башланган. Башта Марат башка тимер дисциплиналар турында уйланган булса, ярышлар программасында гер тәкъдим ителгәч, катнашып карарга була. Шуннан гернең аның кулыннан төшкәне дә юк. Кайтарас килә теге вакытларны командаларны, чтобы команда өчен катнашырга, үзен өчен түгел, лично түгел. Команда өчен катнашырга. Әлмәт нефть мастеры Илмир Миннебаевның гер белән танышуы 17 яшендә була. Ул вакытта егет өчен үрнәк булып, шулай ук көч спорты белән мавыккан туганы була. Эш графигы тыгыз булуга карамастан, Илмир спортка тугры кала. Сабан туйларны компаниянең бер генә спартакиадасында калдырмый. Дом работа, теге день сурка кебек килеп чыга безнең. Монда әзме күпме отвлекаешься эштән. Тяжелый вид спорта бит инде. Герне онут, гер буенча вид спортыны онутмыйлар. Больше всего инде хоккей, футбол, татар көрәшен алга паралар дигәндәй. Техниканы белү авыр күтәрү вакытында көч сокларга булыша ди хикимдарлар. Мәсәлән, тәннең кайсы да өлешенә кул белән кагылу тыела. Шулай хаталарны барлап, нәтиҗәләре буенча ярышларның җиңүчеләре билгеләнде. Әлмәттә мәктәп укучылары арасында мини-гольф буенча турнир узды. Үзләренең көчләрен сынап карарга шәһәрнең 8 мәктәбеннән килгән 2-нче, 3-нче һәм 4-нче сыйныфлардан 80 укучы чыкты. Көрәш азартын Алсу Нуриева да күреп кайтты. Сүз аңа. Ярышлар команда форматында узды. Катнашчылар 2 яшь төркемендә чыгыш ясады. 2006-2017 һәм 2004-2005 елгы малайлар. Һәр командада 5 кеше, аларга үзенчәлекле киртәләр булган 16 маршрут үтәргә кирәк. Әгәр бергәндә туп кырга ушып китә икән, аларга штраф баллы бирелә. Катнашчыларның бурычы барлык кулышларга минималь сугу белән шарны кертү. Төгәл эләгүләрдән шатлык, ялгышлардан соңгаю һәм яхшы нәтиҗәгә омтылу. Һәрбер дистанциядә катнашчылар төрле хисләр кичерде. Укытучылар һәм команда буенча партнерлар уенның төп һәм иң кызу моментларында һәрвакыт киңәш бирергә әзер иде. Икенче лицей командасының иң яхшы уенчысының берсе Глеб Чеболов. Ул туп белән идарә итә белүдән тыш гольфта физик әзерлек һәм уен стратегиясе кирәк ди. Әлеге спорт түре белән 3 ай тирәсе шөгыльләнә. Башта авыр булды ди, ләкин хәзер шарга төгәл суга. Надо сосредоточиться, никого не слушать. И просто когда бью, я рассчитываю угол удара. Но из-за этого я забиваю. Мәктәпләрдә мини-гольф үсеше узган елдан башлана. Монда Татнефть мөһим роль уйный. Ул компаниянең мәгариф экосистемасына керүче 8 учреждениегә һөнәри инвентарь комплектлары бүләк итә.
Вот таким образом создаем вот это спортивное сообщество уже с малого. Менә шулай балалар уйнарга өйрәнсеннәр өчен без кичкенәдән үк спорт бергәлеге төзибез. Алга таба алар безгә дә өйрәнергә ярдәм итәрләр дип ышанабыз. Безгә бу спорт төренә җәлеп ителеп, нәтиҗәләргә ирешеп, балаларның алга таба да үсүләре мөһим. Спорта уже ребята дальше двигались, получая определенные достижения. Бүген балалар теләп үзләре өчен яңа спорт төрен үзләштерә. Катнашчыларның күбесе өчен бу турнир беренче тәҗрибә. Һәр карашта яңа, гадәти булмаган спорт төрендә үзләрен сынап карау теләге. Кече яшь категориясендә беренче урынны инженер лицее командасы яулады. Өлкәннәр категориясендә икенче лицейның яшь спортчылары иң яхшы нәтиҗә күрсәтте. Асануриева, Алия Моратова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда хатын-кызлар командалары катнашында волейбол ярышлары узды. Әлеге чара Ознакай политехника техникумы базасында үтте. Ул кышкы сезонны ябуга һәм ватанны саклаучылар көненә багышланды. Район башлыгы призына узган турнир хакында тулырак алдагы минутларда. Бүгенге ярышлар шәһәрнең политехника техникумы стеналарында уза. Анда барысы 6 команда көч сынашачак. Әлеге мизгелләрдә кызлар уенга әзерләнәләр. Уйнаучылар шәһәр һәм районның төрле оешма, предприятие һәм учреждениеләрендә хезмәт куючы гүзәл затлар. Араларында күптән түгел уйный башлаган яшьләр дә, бер ярышны калдырмый катнашып килүче, өлге итеп куярдай ветераннар да бар. Больница өчен без инде команданы 25 елдан артык куябыз. Командада яшьләр дә, улылар да уйныйлар. Без инде бер ярышында калдырмыйча катнашырга тырышабыз. Уеннарның төп инициаторы Ознакай район советы аппараты җитәкчесе Эльвира Галиева. Ул администрацияның хатын-кызлар волейбол командасы капитаны да. Участвуют команды. Бүген биредә катнашучылар кичен эштән соң үз вакытларын тренировка залларында үткәрәләр. Иң өлкән уйнаучыбызга 67 яшь. Бүген без кышкы кубокны ябабыз. Киләсе уенны 8 март бәйрәменә багышлап уздырачакбыз. Планируем провести ко дню 8 марта уже. Турнирда Нефтяночка командасы кызлары иң көчлеләр булып танылды. Икенче урынны администрация командасы яулады, өченче урын яшьләр командасына бирелде. Илмира Шарифуллина, Алмаз Иксанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгенге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динар Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.